MTV. Сәлем, дуслар, туганнар, яраткан тамашачылар. Эфирда топ-клип тапшыру һәм без Илсур Гүлназ Шәрифҗановлар. Бүген без җырчыларыбызның нинди жанрдагы кино караганнарын һәм иң яраткан киноларның исемнәрен ачыклыйбыз. әзерме? Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Бу атнада без киләсе җырчыбыз белән собуллашабыз. Уңышлар теләп, яңа клиплар белән янәдә биредә көтеп калабыз. Hey, bir егет бар, сөйлейм мен шул хакта. Шул шибәрне күреп мин булдым да хаста. Яныма килеп кызыклар сөйли туктамый да. Һәм миңа яратам дип әйтергә уйламый да. Ой, мин аны ошатып йөрим, ой. Кай тарафларда син җаный, ой. Нигә син килмәдең бүген, вай, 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 вай. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Кап-кара кашыңда, мине сихерләгән нур карашыңда. Ялынмыйм, килмәсәң дә сиңа, бик кирәгең бар иде синең миңа. Топ-клипның иң дулкынландыргыч мизгилләре. Премьера карыйбыз һәм TMTV Татар сайтына киреп тавыш бирәбез. Синең боз йөрәгеңне мин кайнар иреннәр белән үбәм. Бер туктаусыз өзгәләнеп, ялкын капкандай сөям. Җиңел булып күренсә дә, бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә, мин синең читлегеңдә. Яшим биклегенә, күргәзмәдә. Биклегенә, күргәзмәдә. Синең салкын күзләрдә әле дә үземне күрәм. Җылы карашыңны мин ялварып, ялыгып көтәм. Җиңел булып күренсә дә, бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә, мин синең читлегеңдә. Яшим биклегенә, күргәзмәдә. Биклегенә, күргәзмәдә. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә, мин синең читлегеңдә. Яшим биклегенә, күргәзмәдә. Биклегенә, күргәзмәдә.
Эльвира Фазлиева кечкенәдән фантастик жанрлы кинолар карарга ярата. Иң яратканнары исемлегендә барыбызга да таныш булган, күпчелек премиялар яулаган Аватар киносы. Шулай ук бар хатын-кызларның күңелләрен яулаган вампирларның мәхәббәт тарихы турында булган Сумерки киносы да Эльвираны битараф калдырмаган. Димәк, әйдәгез, үзен дә биргә чакырып тәбрикләү сүзләребезне җиткерик. Бүген ул лидерлар исемлегендә. Алдагы баскычта Зиянгиров гаиләсе. Илмир ир затларына гадәти булган байвиклар карарга ярата. Иң яраткан киносы ул Рэмбо. Менә Айгөл киресенчә романтик тарихи һәм төрек киноларына үстенлек бирә. Барыбызга да таныш булган Великолепный век сериалын башыннан ахырына кадәр 3-4 тапкыр карап чыккан. 3-4 тапкыр? Шулай. Да, анда бит 600 серия. Күп. Илмирга Алла түземлек бирсен. Язмышлар
Yazılgan bolsa da бәхетнең үреләре чакырып торса да Белмибез, алда ни көтәсен Сындырып сынаган сынаулар үтәсен Без Ходай кулында Бирелгән гомердә Ходаем кулында Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык Очрасын юлымда Без Ходай кулында Дегез, сіз бүгін кішкене қызны янгыннан құтқардыңыз. Сіз бүгінгі күннің геройы? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган беләдер бер Аллам Бәхетләр өелеп көтсеннәр гел алда Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга Гамәленең яхшысы килсен алдыбызга Без Ходай кулында Бирелгән гомердә Ходаем кулында Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык Очрасын юлымда Без Ходай кулында Язмышлар маңгайга язылган булса да Бәхетнең үреләре чакырып торса да Белмибез, алда ни көтәсен Сындырып сынаган сынаулар үтәсен Без Ходай кулында Бирелгән гомердә Ходаем кулында Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык Очрасын юлымда Без Ходай кулында Бирелгән гомердә Ходаем кулында Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык Очрасын юлымда Без Ходай кулында Узган атнада премьера булып кергән җырчыбыз Ныклы белән яңа баскычка күтәрелә. Кем икәнен беләсегез килсә, бергәләп карыйк. Игътибар экраннарга. Great, 18 cancel launch in 2084, 2821 is code 6 in Hamlet. No 47 and hold the station. Senin hakda benim barılarım Хыялларым синдә кунакта Әллә гашык булдым инде сиңа Әллә гашык булдым чынлап та Синең хакта пошылдылар җилләр Сихерләнгән синнән яңгырда Син булмасаң гөлләр чәчкә отмый Син кирәксең икән барына Синең хакта Кышлар җырлый талда Синең хакта Күкләр авазы Син икән тормышымның яме
Ağaçların şağı Seni maqtab seni oy kızı Seni kanul xiyalımның şını Seni kanul ümit yıldızı Seni qaqda xisin seni mina Aşık bo'lgan tongning osuvi Seni kanul jon yarama dava Seni kanul yurak yorsuvi Kuşlar jırlı dalda Sine hakta Kukler avazı Seni kanun Durmuşumdun yeme Gülmerimle Tatlı bir yazı Ildar Голливуд filmlarına üstünlük biri. Үзе юморист булганга комедия жанрын яратып карый. Keyfi келгенде боевиклардан да баш тартмый. Куркыныч һәм фантастик киноларны бөтенләй карамый ди. Иң соңгы ошатып караган киносы Снегоуборщик. Бик шәп кино дип мактады. Үзем дә кайткач карыйм әле.
Кояш балкый аяз минем күгем, янарымда син булганга бүген. Синең яннан һич китәсем килми, шушыл бәхет түгелме? Алганнарның яннарына килмә, килмә син. Ярадам дип йөрмә, йөрмә син. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Синне ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен TMTV каналының рәсми сайтында тавыш бирергә мөмкин. Кирегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Җырчылар сезнең тавышларны көтә. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, бер күрүдә сине яраттым. Матурлыгың гүзәл йөзең белән, син бит иркәм үзеңә караттың. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Ходай биргән төрле сынауларны иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Тату гаилә турасы ю дигән, хөрмәт дигән олы хисләрдән. Балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга.
Canım, sen benim nindi kinolar kararga yaratkанымны беләсеңме? Әлбәттә беләм. Син эчтәлекле, тормышчан, чын вакыйгаларга нигезләнгән, дилата торган, ләкин ахыры әйбәт бетә торган мелодрамалар карарга яратасың. Ничек, дөресме? Дөрес. Мин дә синең нинди кинолар яратканыңны беләм. Так, тыңлыйм. Мин ниндине карыйм, шундыйны. Башкача булу мөмкин дә түгел, чөнки пульт бит синдә. Нәрсәдер оныттым. Мине поезд bir сәгатьтән. Съемкаларны бүген кич башлыйлар. Перловка. Перловка холодильникта. В смысле? Син шундый игътибарсыз, Илсур. Мин сиңа атна буе сөйләдем, Галия абаның съемкалары дип. Тәртипле бул, яме? Пока. Мин вообще-то Перловка турында. Yaşavların sindən başqa dünyada Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanay Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa bir-birisiz bulmay Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanay Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa bir-birisiz bulmay Yüreğinin saf hislerin kabul etsin taplama Şəşkələrinin beyləmlərin kabul etsin taşlama Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanay Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa bir-birisiz bulmay Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanay Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa bir-birisiz bulmay Bir-birisiz bulmay Yaratan bir deşüllerin tügel hiç de başkağa Şın məhəbbət keçirgənlər barı birini yaratar Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanay Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa bir-birisiz bulmay Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanay Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa bir-birisiz bulmay Sindən başqa yıldızlar da başqa, sindən başqa ayda başqa Sindən başqa mində başqa mindən başqa sində başqa Sindən başqa olmayın
Синнен башка миндә башка, миннән башка синдә башка, бер-беребез буламай. Снято! Егетлер, кызлар, зур рәхмәт барыгызга да. Пока-пока. Пока-пока. Дуслар, кемнер әле безнең социаль челтәрләренә язылмады, тизрәк кирип язылыгыз. TMTV каналы сезнең белән дуслашырга тели. Instagram челтәрендә безне TMTV онлайн исеме буенча таба аласыз. Шулай ук безнең иң кайнар яңалыкларны Контакт челтәрендә, YouTube каналында һәм TMTV-ның рәсми сайтында күзәтеп барырга мөмкин. Сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. туры сүзне җаным дөрес аңла син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда соң? Үпкәлим шул аңла инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Аллах. Мәхәббәттән аермасын, я Аллах. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе, үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гелеп-гелеп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын,
Үзләрен үзмәүче яшь парларыбыз Алина һәм Азат Каримовлар топ-крит тапшыруын дәвам итәләр. Алар өчен нәрсә караулары мөһим түгел. Иң мөһиме яраткан кешең белән бергә карау. Әфәрин! Алга таба да караучыларыгызга үрнәк булып калыгыз. Бу атнада сез беренче унлыкта. Алдагы җырчыбыз Зарина Асылкаева ярашсызны яраштыра. Ничек була инде ул? Комедия белән драма карарга ярата дип әйтүем инде. Ә менә яраткан кинолары нинди микән? Гордость и предубеждение һәм Лев кинолары. Дөрестән дә, чыннан да лаяклы кинолар. Карамаган булсагыз, сезгә дә карарга киңәш итәбез.
кагышында затлы бер моң канат кагышында әллә синнән берәр хәбәр микән күңелемнең сихри кылын читкән ишетәм мин җилләр тавышына ишетәм мин таңнар балкышында күреп калдым уйчан күзләреңне ишет әле синдә сүзләремне ишетәм мин гөлләр пышылдады җилләр куды кара болытларны кояш чыкты синең йөзең кебек шул җылыдан кинәт бетте мәрәк ишетәм мин җилләр тавышында ишетәм мин таңнар балкышында күреп калдым уйчан күзләреңне ишет әле синдә сүзләремне ишетәм мин яңгыр тавышында ошатам мин сине барысына йөрәк типте чыгар булып ярсып хисләр тора түгеләргә ташып ишетәм мин җилләр тавышында ишетәм мин таңнар балкышында күреп калдым уйчан күзләреңне ишет әле синдә сүзләремне ишетәм мин җилләр тавышында ишетәм мин таңнар балкышында күреп калдым уйчан күзләреңне ишет әле синдә сүзләремне ишетәм мин җилләр тавышында ишетәм мин таңнар балкышында күреп калдым уйчан күзләреңне ишет әле синдә сүзләремне Айдар Тимербаев гадиләрдән түгел. Киноларга килгәндә криминал һәм детектив жанрларын аеруча яратып карый. Крестный отец, бригада һәм бандитский Петербург дип аталган киноларны 2-3 мәртәбә карап чыктым һәм сезгә дә киңәш итәм диде. Дөрестән дә гомерлек кинолар. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Бер күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсып янасын.
Син кайларда жаным, гомер өткән сайын, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Оныттырылып түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда жаным, гомер өткән сайын, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда жаным, гомер өткән сайын, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Алдағы жыршыбыз кім? Винарис ил егет. Винарис тарихи киноларға айрым басым ясый. Яраткан сериаллар исемлегенә Воскресший Эртыгрул беренче урынында. Ә Винарис үзе топ-клип тапшыруның яңа баскычында. Махмутова, жәй бітәбит, клипті шәресі бар. Слушай, сен вообще нормальный кіші ма? Сен бақытның көп ме екенін білесің ма? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жәй бітәбит. Білесің ме? Менің клип шондай болырға тиіш. Şiyelikte şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine karab, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına, senin aşağı şandın bin, mehabet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Көңілдемін. Камеру убери. Давай громче. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına, senin aşağı şandın bin, mehabet saflığına. Клипларны олай қазір түсірмейді. Клиплар креативный болырға тиіш, спортивный. Клиптан шок болырға тиіш. Жарар? Şiyelikte kıyaş düşen, sibi baltık nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına, senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına, senin aşağı şandın min, mehabet saflığına. Ну, сядешь? Вообще нету. Сена гүл ярап болмая енді. Потому что senin идеяларың шыша түгел. Нешеге шап түгілді? Şiyeliktere bizge, şiyelikte kuandı. Kızıl şiyelerini salap, biz
Біргәләп юандым Иреннәр шия кебек Баллы һәм татлыгыннан Синең аша ышандым мин Мәхәббәт сафлыгыннан Иреннәр шия кебек Баллы һәм татлыгыннан Синең аша ышандым мин Мәхәббәт сафлыгынан Нарис, анда КамАЗ килде, шия белән. Точно, benim klip Şia turunda bir. Bu şiyalar белән балада яра. Кто заказывал Шияна? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегес. Мы пришли. Иреннәр шия кебек Баллы һәм татлыгыннан Синең аша ышандым мин Мәхәббәт сафлыгыннан Иреннәр шия кебек Баллы һәм татлыгыннан Синең аша ышандым мин Мәхәббәт сафлыгынан Синең аша ышандым мин Мәхәббәт сафлыгынан Алдагы баскычта Анастасия Макарова. Аның яраткан жанрларына килгәндә ул психологик драмалар. Алар җырчыбызның фикерләү сәләтен киңәйтә һәм илһам китерә икән. Ләкин соңгы вакытларда кәефне күтәрер өчен күбрәк комедиялар карарга тырыша. Яраткан киноларына килгәндә ул «Во все тяжкие» һәм «Место встречи». Афәрин, лаеклы шәп кинолар исемлеге һәм лаеклы урын бүген синеке. Сақына қалдым Жәге жел тоздырған шашыңа Хисләргә байырып өлгердем Бу юлы түгелмә шашылма Жаныма қағылып яңадан қабылып Табылдым дегенде юғалдым Йөрәккә байырып сағыштан байығып Дөньяның шиденә юл алдым Дөньяның шиденә юл алдым Сақына әндәштем Сүзләрдән әрнүгә бір тұтам Әйтелми қалғаны мәңгілік Мин сине һаманда яратам Жаныма қағылып яңадан қабынып Табылдым дегенде юғалдым Йөрәккәм байырып сағыштан байығып Дөньяның
мәхәббәт китте. Ничек инде? Димәк, син мине бүтән яратмыйсың? Юкла инде җаным. Венера безнең экраннарыбызда нәкъ менә шулай китте мәхәббәт китте дип җырлый. Алайса бергәләп карыйбыз. Sheniki suyuğum öttü Geri qayt dip de yalvarmayım Bitti barısı bitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Kim gayipli bir kim tügel Şanım bulmağan bu suyu Diren bulmağan hislerine Gerek mi suyu diyor Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Sataşmıqda Gerek mi sırav cevap Sen bugündən irikli qış Sen hazır mindən azad Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Bir nişledim halim yok Hislerim yanı bitti Tupta kalalmadım Gitti mehabbet gitti Gitti mehabbet gitti Лидерларның лидеры, Шибәрләрнең шибәре. иң моңлы тавыш ияләренең берсе Кызыксындырдыкмы? хәзер үзегез дә күрерсез. Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Димәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык
Bu yazmış. Kirigine kokma, unutma, unutma. Yo'g'altma, yo'g'altma, saf suyuni saqla. Kirigine kokma, yoqti hisni saqla. Bir qachon unutma, umidimni oqla. Unutada olmayim, yo'g'altada olmayim. Tushlarga kirasin, umid keltirasin. Sen boshqaning yori, men boshqaning pari. Shunday qiziq turmush, shunday qiziq yozmish. Unutada olmayim, yo'g'altada olmayim. Tushlarga kirasin, umid keltirasin. Sen boshqaning yori, men boshqaning pari. Shunday qiziq turmush, shunday qiziq yozmish. Урыннарны билгеләдек. Яраткан киноларны ачыкладык. Димәк, топ клип тапшыру бүгенгә ахырына якынлашты. Сезнең белән бер сәгать дәвамында булдык без. Гөлназ, Илсур Шәрифҗановлар. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.